Башкортстан Юлдаш телеканалының Күсмә телевизион студия һәве Гафури районынан медиа йыйындан сәламләй һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Медиа йыйын милли киң мәгълүмат саралары форумы. Һәм бүген безнең студияла Сибай калаһының Төбәк гәзите Атласалдың баш мөхәррире, язучысы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хайдар Табаков. Хайдар Нигъмәтович, һаумыгыз. Хәерле кич. Нинди тәэсираттар бүгенге медиа йыйындан? Бик йылы тәэсираттар. Шул тиклем оешкан рәвештә бара. Мин шуга куанып утырам. Бuna ушундай йыйындар ул безгә файда гына килтерә. Чөнки йыйында бите булган мәсьәләләрне уртага алып һөйләшәһең. Асыктан асык. Унан әгәр дә безнең унда авыр хәлдә бар икән, авыр мәсьәлә бар икән, сыгу юлларын эзләйһең. Киләсәккә караш ташлайһың. Үзеңнең журналист саңды күрәһең, якыныңды күрәһең. Улар белән аралашу да һине рухи яктан, һине байыта һәм дәртләндерә. Медиа йыйындың төп һорауларының бере бүгенге ханлы дөньяла милли журналистикага урын бармы? Һез бuna Төбәк гәзите баш мөхәрриреһегез. Төбәк гәзитләре был ханлы дөньяла нинди урын биләй? Уларның урыны бар. Бар. Һәм улар булды, бар һәм буласак. Бuna ошо мәсьәләне бүген уртага алып һөйләшергә. Без булдык барбыз. Безнең киләсәгебез, буласагыбыз ни хәлдә икән? Без кайгы юнәлештә китеп барабыз. Моны шуны без күз алларга тиешбез инде күрәһең. Нинди булырга тиеш киләсәк? Бүгенге көндә бер генә мин үз белән әйтәм, бүгенге көндә милли матбугат кирәк. Милли басма кирәк. Гәзит безнең әйдә басма кирәк. Безнең бит инде ни яшьтәр бүгенге көндә интернетка ябышып яталар. Бүгенге көндә теге цифрлы дөнья. Бүгенге көндә әйтәйек виртуаль дөнья. Мәгәр кулга тотып кеше гәзит укырга тиеш. Был үзенә күрә тормыш мәктәбе. Мәсәлән, миңа тиеш дибез ул, әмма тиеште һәр кемдә кабул итмәй бит әле. Мәсәлән, әйтәйек һезнең укусыгыз Төбәк гәзитенең район, кала гәзитенең укучысы кем бүген? Ул ничә яшьлек? Аудиторияга гомумән нинди һезнең? Менә бүгенге көндә безнең аудитория Атласалдың үзенең укучысы бар. Аллага шөкер, безнең тиражыбыз кемигәне юк әле. Шул ук бер кимәлдә 2000дән ашу итеп тотабыз. Тик шуны әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә безнең укучыбыз картая бара. Чөнки менә мин үзем әйтәйек гәзиттәр, басма, матбугат кирәк динем. Мәгәр бүгенге көндә яшьтәр шул ук интернет дөньяһында иде. Интернетте генә карай, кыска гына итеп укый. Шуның өчен дә без менә бүгенге көндә яшьтәрне ялып итәргә тиешбез. Әгәр дә ул яшьтәрне гәзиткә ялып итү, ул мәктәптә генә түгел, ул гаиләннән башланырга тиеш. Балалар баксаһыннан башланырга тиеш. Әгәр дә бала башкортча укый икән, башкортча һөйләшә икән, гаиләле һөйләшә икән, ул башкортча китап укый икән, димәк башкорт басманың да киләсәге бар. Һәм ул яңалыктарны үзенең туган телендә укыясак. Һәм ул үзенең туган телендә укыясак. Менә быйсла шундай бик матур мин башлангысты ишетеп хокландым. Туган телдә теге янһүрәттәр нишләү, төшерү. Янһүрәттәр. Менә баланың хәтере шул тиклем хәтәр. Бала шунда ук теге нимә әйтә, худыргыз теге әйтәйек, русталап әйтәйек, копировальный булмаганмак үзенә һеңдереп ала. Менә бала сакта без әгәр дә уны янһүрәткә ялып итәбез икән, бала сактан баланың теле туган тел менән асыла икән, ул мәктәпкә баргас шул бына ошоны дәвам итә икән, димәк безнең башкорт телебез яшәячәк. Басма матбугат яшәячәк. Димәк, басманы укучысы бар. Тагыла мөһим мәсьәләләрдән бере бу медиа йыйында күтәрелгән, ул сифат булды. Сифат мәсьәләһе. Бuna әйттеләр, телде белмәгән бөтенләй я булмаһа укымаган кешеләр килә укырга. Бuna нисек гәзит, журналдар укымаган студентлардан, абитуриентлардан язучы журналистлар тәрбияләргә кирәк. Нисек мөмкин бу? Бuna бик авыр мәсьәлә, бик авыр сорау бирдегез. Соңлап та бүгенге көндә безнең матбугатта хәбәрчеләр җитешмәй. Кадрдар әзерләү мәсьәләсе. Кадрдар мәсьәләсе иң беренче тора. Бuna күз алдына килтерергә, урамдан тотып алып инеп,
башкорт теле укытучысын, башкортча белгән кешене хәбәрче итеп ултыртып булмай. Әгәр дә ашмаксы тәмһез аш пешерә икән, тимәк ул аштың тәмле булмаячак, уны ашамаячактар да. Әгәр дә хәбәрче әйтәйек сифатлы булмаган материал сыгыра икән, безнең укусыны ул газеттан итерәсәк. Бuna ошо ятта мен шуны әйтер инем. Бuna бүгенге көндә безнең журналистика бүлеге бар. Башкорт дәүләт университетында журналистика бүлеге бар. Мәгәр бүгенге көндә безнең хәбәрчеләр җитешмәй. Ни өчен? Шул журналистика бүлегендә үдәрнең ел һайын 100 мең акчаһын түләп укыган әйтәйек нимәләр, студентлар укып биткәч редакциягә килеп 15 күп дигәндә 20 меңгә эшләп гаилә асрай, кейнәләр үдәрен тиешле кимәлдә тота алалар микән? Менә бу кагыла иң беренче һөнәрнең абруеннан һәм эш хакына тура бәйле. Менә шуның өчен дә бүгенге көндә менә Храутова хәбәрчеләр бүлеге, журналистика бүлеге кирәкме? Һич худһез кирәк. Мәгәр менә ошо журналистика бүлеге бүгенге көндә көн талабына җавап бирергә тиеш. Ул бүгенге көндә, мәсәлән, социалистик реализм усурындагы журналистика түгел, бүген базар икътисады шартларында эшләй алган. Менә бүгенге нимәне күрә белгән, проблеманы күрә белгән журналистлар әзерләп сыгарга тиештәр. Хәзер Нигъмәтович, бuna әгәр дә һез башка дәүләт университетының журналистика бүлегенә махсус курс укырга сакырһалар, һез журналистларга, буласак журналистларга нинди курс укытыр идегез? Нимәгә төп игътибар бирер идегез? Иң беренче телгә, чөнки бүгенге көндә телде белгән журналистлар кемегәндән кеме бара. Был яшерен батырын түгел, нимә телевидениелар шулык хәл. Был яшерен батырын түгел, газеттердә шулык хәл, агас теллелек, телде белмәү. Ул бит шул тиклем нескә инструмент тел. Әгәр дә һин телде белмәйһең икән урынына yetkереп, һин матур мәкалә яза алмайһың. Баланың үденең әйтәйек тегемин әйткән нескә инструменты ята, уның рухында ята. Шул нескә инструмент асылмай калһа, тимәк, әйтәйек бала үден аса алмай. Бunda бары тик журналистларда әзерләү тәҗрибәһенә генә түгел, гомумән шәхес тәрбияләү төшеп китте бәйе. Әмма шул вакытта журналист ул бит шәхес булырга тиеш. Әлбәттә. Үзенең аудиториясына кызыклы булыр өчен ул тәфсиратта шәхес булырга тиеш. Һәм буны беләгәнме, журналистика шул тиклем ул күп яклы һөнәр. Мәсәлән, ул әгәр дә нишләй икән, интервью ала бара икән табибка, ул медицина дөньяһын белергә тиеш. Ул галим менән галим сөйләшергә тиеш. Артист менән артист сөйләшергә тиеш. Безнең мәдәниятне белергә тиеш. Әдәбиятны төбеннән белергә тиеш. Чөнки журналист булуы еңелдән түгел. Менә ошо еңелдән булмаган һөнәрне хайлаучы, әгәр дә менә ошо күп яклы талант икән, ул безнең журналистикага килә икән, ул безнең өчен табыш. Хәзер Нигъмәтович, һез язучы һәм журналист. Һәр язучы журналист була аламы һәм киресенчә, һәр журналист язучы була аламы? Тигезлек битә куй буламы бу икәннәр арасында? Беләгезме, Марсел Котлыгаләмов дигән безнең бик билдәле журналист бар. Бик билдәле журналист. Мәгәр моны мин уны әйтергә үз эшенең остаһы, һөнәрчесе ул Марсел агай. Әгәр дә бер язучы дип әйтәбез икән, мин күз алдыма килеп баса иң беренче Нугман Мусин, иң беренче Зәйнәп Бигишева килеп баса, Сәгыйд Агыш килеп баса минем күз алдыма. Мәгәр һәр кеше үзенең эше менән шөгыльләнергә тиеш. Журналист булып калырга тиеш, язучы булып калырга тиеш. Ике һөнәр. Ике һөнәр. Моны мин әйттем бит әле теге нимәлә, бүгенге көндә фотожурналист кирәкме дип безнең күп редакциялардан фотожурналист нимәһен әйтәйек штатны алып ташланылар. Бұл дөрес түгел. Һез фотога төшерә беләһегез. Мәгәр фотога төшерүдән дә үзенең нескәлектәре бар. Шуның өчен һәр кемнең үзенең урыны, рәссамның үзенең урыны, язучының үзенең урыны, журналист үзенең урыны, музыкант үзенчә нишләй, дөньяда яшәй. Һәр кеше үзенең һөнәренә тап килеп торга тиеш. Төп фразаларыбызның береһе ул
милли төбәк журналистиканың киләсәге бармы? Бuna айрылса район, кала газеталарының. Ярдәм кирәк. Мен шулык эш хакына кагылып киттем ярдәм. Шулык теге тиражды арттыру ятынан безгә ярдәм кирәк. Бында тиражды арттыру өчен артык шул тиклем көч салуда кирәкмәй. Әгәр дә безгә район башлыктары турынан-тура теге нимә рекомендательный характер менән безгә ярдәм итмәенсә турынан-тура ярдәм итеп, үзләренең урындагы башлыктарынан басмаларга ярлауды талап итәләр икән, бу безгә зур ярдәм. Мәгәр мин үзебезнең журналистларны акламаем. Әгәр дә тәмле аш бешә икән, уны кеше теләп ашай. Шуның өчен безнең иң беренче бурыч матур газет сыгару, сифатлы газет сыгару, үзенең укучысын үзенең эргәһеннән җибәрмәү, үзе менән бергә тоту. Һәм әлбиттә яшьләргә игътибар итү, кабатлап әйтәм, яшьләргә. Чөнки газет укучылар картая бара. Безгә бит яшьләр кирәк. Менә шуның өчен мин бүгенге көндә студентларга мөрәҗәгать итеп институтка бардым, Сибай институтына. Унда без яздырдык электрон варианты. Әгәр дә уның электронкаһына килә икән башкорт телендәге газет, ул теләйме юкмы ул уны укый. Ул уны карап сыга. Димәк, ул кызыккана. Менә ошо электрон басма буенча бул халамлыгы барып битәйм тинем. Без шуннан соң газеткә тагыла мин яшьләрдә утыртырга тырышам. Яшь белгечләрне, яшь әйтәйек табибларны, яшь укытучыларны шулай итеп газетте мин яшәртергә антылам. Чөнки менә ошо яшәртелгән газетте яшь кеше укый. Газеттең йөзе иң беренче үдгәргә тиеш, яшьләргә юнәлеш алырга тиеш. Шул сакта гына урындагы матбугат иш. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез һәргә. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Башкортстан Юлдаш телеканалының Гафури районында медиа йыйында эшләгән Күсмә телевизион студияһында Сибай калаһының Атайсал төбәк газетенең баш мөхәррире Хәйдәр Тапаков булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау булыгыз.